Heykel yanına jıyılışçılar, şəhər məktəbləri oxuşuları həm tuğan til oxutuşları. Aralarında Abdulla Kariyev icadına bağışlanğan fənni əməli konferensiyanın 2-ci zona etabı jеңüşçiləri. Bugün onlar büləklə üçündə şaqırılı. Urunlar alışlar arasında Firdevsiyə Qıyniyətullina oxuşları da var. Özümün oxuşlarım bilən bu kişəgə kildik. Abdulla Kariyev ул Tatar teatrına negiz saluşlarının birisi. Biz bunun bilen gururlanabız. Hem mektep oxuşlarında özümüzün yaqtaşımızın icadı bilen her vakit tanıştırıp kilebіз. Her bir mektepte, şulayık bizning mektepte de teatr tögərəgi işlep kile. Bir neçə yıl rətten biz oxuşlarımız bilen türlü konkurslarda qatnaşıp Kariyev'nin işini devam etəbiz deb oylayım. Мәзәкші дә булган, қабатланмас артист һәм җырчы. Кылбай мұрасада туып үскен гади генә авыл баласы. Leysen Volkovaga da Abdulla Kariyev ijаты яқын. Бүгін театрға негіз салушы донлықлы татар улы туған күнінде ул үзе ижат еткән шигырен укый. Безнең туган ягыбызда шундый танылган шәхес булу белән мин горурланам. Менә шул хисләремне күрсәтү нияте белән шигырь язарга булдым. Абдулла Кариевка булган мәхәббәтне без татар тел укытучылары балаларга да җиткерергә тырышабыз. Аның турында күбрәк беләселәре килә. Музейында булганыбыз бар. Шундый альбомнар ясаганыбыз бар аның турында. Театр күңелдә яклаган дәртне уятыр. Театр яктылыкка, нурга илтә. Кире елга җибәрми, унга илтә. Абдулла Кариевның тормыш юлы театр сәнгатенә килүе, аның иҗатташ дуслары кыска гына булса да нәтиҗәле гомере очрашуда булар хакында тагы бер кат искә төшерелде. Чыгышларда атаклы якташыбыз белән горурлану сүзләре яңгырады. Районыбызның Кылбай Марасы авылында бүгенге көндә музей эшләп килә. Нурлатта Кариев урамы бар. Кариев бульвары төзелеп килә. Һәм менә без сез белән басып торабыз инде. Аның өчен аның якты истәлегенә булган төзелгән һәйкәл. Bu şəhərimizin qürurluğu. Şora azağında Abdulla Kariyev туган gününə килүчеләр Татар театры атасы һәйкәленә чәчәкләр салды. Гөлназ Хәсәншина, Илшат Мәхмүтов, Нурлат хәбәрләре.